Assalamu alaikum rahmatullahi wa barakatuhu. İslamның тирәкләре һәм бийек нигезләре дигән. Хадис килән Аби Абдуррахман Абдуллах ибн Умар ибн al-Хаттаб радiyallahu anhu قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول بني الإسلام على خمس شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمد رسول الله وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة وحج البيت وصوم رمضان. Bu hadisni Buxoriy, Tirmizi, An-Nasai keltiradi. Ya'ni Muhammad Peygamber sallallohu alayhi vasallam aytdi. Abu Abdurrahman Abdullah bin Umar bin Xattab radhiyallohu anhudan сөйләгән, мин Аллаһның ишесеннән булай дигәнне ишеттем диде. Ислам 5 терәккә нигезләнә. Беренчесе Аллаһдан башка илаһ юк. Мухаммад саллаллаһу алейхи ва саллям аны ишесе дип шаһадат бирү. Ягъни ашһаду ва ла илаһа илlalloh ва ашһаду анна Мухаммад расулулlah дип. Аннары намаз уку, закат түләү, хаҗ кылу, Рамазанда ураза тоту диде. Шу менән хадис бетте. Ягъни шушы хадискә галимнар анатма бирәләр. Бу инде хадис нәрсә ул? Бу Мухаммад Пәйгамбәр саллаллаһу алейхи ва саллям сөйләгән сүзләр. Безнең динебездә ике чыганак бар. Иң зурлары. Иң беренчесе Аллаһның сүзләре Коръән. Бу Коръән дип атала. Коръән аятлары Аллаһ Тәгаләнең сүзләре. Икенчесе чыганак бу хадисләр дип атала. Бу Мухаммад Пәйгамбәр саллаллаһу алейхи ва саллям сөйләгән сүзләр. Бу аерым. Коръән аерым, хадисләр аерым. Хадисләр бүген көндә җыентыкларда җыелган. Алар иң мәшһүр 6 дип атала. 6 җыентык. Иң зурлары Бухари була. Бухари җыентыгы, анда Мухаммад Пәйгамбәр саллаллаһу алейхи ва саллямның сүзләре җыелган, анда шушы җыентыкта анда 7,5 ярым хадис бар буга, ялгышмасам инде. Муслим җыентыгы бар, Абу Давуд җыентыгы бар, Тирмизи һәм башка. Менә бу хадистә Мухаммад Пәйгамбәр саллаллаһу алейхи ва саллямның хадисендә килә, ислам дине нигезләнгән 5 нигезгә дип килә инде. 5 нигез. Беренчесе дип килә шаһадат китерү, ла илаһа илlalloh Мухаммад расулулlah дип, кеше шушы белән ислам диненә керә. Ягъни мин татар, мин мусулман дигән сүз түгел. Ислам диндә була ул шул кеше, кем шаһадат китерә чын күңелдән, Аллаһтан башка илаһ юк, Аллаһ бер үзе генә, аның тиңдәше юк. Шаһадат китерә кеше Мухаммад расулулlah, Мухаммад Аллаһ Тәгаләнең ишесе дип. Ягъни Аллаһ Субхану Тәгалә дөньяга җибәрде пәйгамбәрләр, илчеләр. Иң беренчесе була Адәм алейхиссалам, иң соңгысы була Мухаммад саллаллаһу алейхи ва саллям. Мухаммад саллаллаһу алейхи ва саллям яшәде, беләбез, Мәккәдә туды. Мәккәдә үсте. Андары 40 яшь тулгач, Аллаһ Тәгаләдән аңар Коръән иңә башлады. 40 яшькә хәтле Мухаммад ул саллаллаһу алейхи ва саллям пәйгамбәр булмый. 40 яшьтән соң гына була пәйгамбәр, Аллаһ Тәгаләдән килә хәбәр. Аңар китерә моны Җибраил фәрештә. Җибраил фәрештә китерә. 23 ел дәврендә Коръән Мухаммад Пәйгамбәр саллаллаһу алейхи ва саллямга иңә. Монда инде сахабалар язып баралар, кемдер ятлап бара. Андары Мухаммад Пәйгамбәр саллаллаһу алейхи ва саллям вафат булганнан соң шушы Мухаммад Пәйгамбәр саллаллаһу алейхи ва саллямга иңгән Коръәнне бер китапка язып куялар инде. Күчерә 4 нусхага ислам дәүләтенең 4 пишмагына аны җибәрәләр. Һәм безгә дә шулай Коръән килеп җитә, бер хәрефе дә үзгәрмичә. Без шаһадат китерәбез Мухаммад расулулlah дип, Мухаммад Аллаһ Тәгаләнең соңгы пәйгамбәре, соңгы ишесе дип инде. Андары Мухаммад Пәйгамбәр саллаллаһу алейхи ва саллям әйткән: "Ман шаһида ан ла илаһа илlalloh ва анна Мухаммад абдуху расулуһ мухлисан ла дахала җанна." Кемдә кем шаһадат китерә ла илаһа илlalloh дип, Мухаммад расулулlah дип, ягъни Мухаммад Аллаһ Тәгаләнең ишесе һәм кулы дип, чын күңелдән, ихлас күңел белән шушы кеше иҗмакка керә диде. Ягъни кемдә кем ла илаһа илlalloh Мухаммад расулулlah дип чын күңелдән шана, шушы сүзләре әйтә икән, иҗмакка керә ди. Но шушы ла илаһа илlallohның, Мухаммад расулуллahның аның ачкыч ул. Аның ачкычның тешләре бар. Менә бу ачкычның тешләре булып тора. Мухаммад Пәйгамбәр саллаллаһу алейхи ва саллям әйтте: намаз уку, андары ураза тоту Рамазан айда, хаҗ кылу һәм закат түләү дигән инде. Закат түләү.
Андары намаз дигәндә, монда галимнар әйтәләр, намазны уку бөтен шартлары белән, бөтен кагыйдалары белән үтәп, үз вакытында даими рәвештә намаз уку. Даими рәвештә намаз уку. Бу эшләр намаз мусламанның күңеленә уңышлар китерә, җирәнгеч нәрсәләрдән читләштерә дигән. Коръәндә Аллаһ Тәгалә әйтә: "Вақимис салата инна салата танха анил фахшай вал мункар." Намаз уку диде. Аллаһ Тәгалә әйтә, дөреслектә намаз фахиш һәм яман эшләрдән тыя. Аллаһ Тәгалә безгә намаз укуны ни өчен бирде? Чөнки намаз ул кешене төзәтә икән. Холыкны төзәтә. Намаз укый башлагач, кеше аракадан читләшә башлый. Зинадан читләшә башлый, урлаудан читләшә башлый, чөнки намаз моны тота. Чөнки ул көненә Аллаһ Тәгалә белән 5 тапкыр сөйләшә. Көненә Аллаһ Тәгалә белән 5 тапкыр сөйләшкәч, ул белә, что Аллаһ Тәгалә сине күрә, сине ишетә. Мондый кеше ничек урлый алмый. Чөнки бит ул белә, Аллаһ Тәгаләне күрә, Аллаһ Тәгаләне ишетә. Мондый кеше ялганый алмый, чөнки Аллаһ Тәгалә аны белә, аны күрә. Мондый кеше аракы эчә алмый, чөнки аракы эчсә, аны өчен җавап бирәсе була Аллаһ каршында. Мондый кеше инде кеше үтерә алмый, чөнки кыямәт көндә аны өчен җавап бирәсе була. Менә бу намазга басыгыз, ди Аллаһ Тәгалә әйтә, менә шушы начар эшләрдән сез тыелачаксыз, ди, иншаллах. Аны әгәр дә кеше намаз укып та шушы начар эшләрдән тыелмаса, бер хәзрәт әйтмешли, мин шанмыйм, ди, что ул намаз укый, ди. Тышкы кыяфәттә укый, эчтәге эштәлеге юк. Эштәлеге Аллаһ Тәгаләдән курку хисе юк. Намаз бит инде ул Аллаһ Тәгаләдән курку хисе уятырга тиеш. Ураза тоту курку хисе уятырга тиеш. Димәк, намаз уку аңар файда китерми дигән сүз. Мөхәммәд пәйгамбәр саллаллаһу вакытында сахабалар әйттеләр, арабызда бер хатын бар, ди. Ул төньяк намазлар укый, ди. Көндезләр, ди, ул ураза тота, ди, көн сайын, ди. Әмма аның теле начар, ди, күршесен рәҗетә, ди. Мөхәммәд пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәллям әйтте, аның урыны тамукта була, ди, аның бөтен бер нинди яхшылыгы юк, ди. Аннары әйттеләр сахабалар, арабызда икенче хатын бар. Ул только фарыз намазына гына үтти. Фарыз Рамазан айда гына уразаны тота, әмма эшләми. Әмма аның теле яхшы, ди. Аның кәҗәсе бар, ди, кәҗәсен сап, аның белән сыр ясап, ремшик ясап, күршесенә кертә, ди, һәм бер кемгә дә теле белән зыян китерми, ди. Мөхәммәд пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәллям әйтте, аның урыны җимакта була, диде. Димәк, беренче кешенең намазы файда китермәде, Аллаһ Тәгалә кабул итмәде. Ә икенче кешенең Аллаһ Тәгалә кабул итте, файдасы китерде. Чөнки намаз ул кешене начар, фахиш эшләрдән туктатырга тиеш дигән инде. Аннары закат түләү. Мөхәммәд пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәллям әйтте, ислам диненең бер нигезе. Ягъни бай, әгәр дә ул байлыгы 85 грамм алтынга җитә икән, ягъни 85 грамм алтын ул бүгенге көндә ярты миллион сум акча дип әйткәннәр инде. Ярты миллион сум акча, 500 мең сум. Әгәр дә кеше шушы 500 мең сум акча бар икән, шушы акча кулланмый торган акча. Ул синең буш ята. Кулланмыйсың, уткамы, анда ашаугамы һәм башка, бензингамы. Ул синең банкта ятамы, иде ятамы, 1 ел ятса, шушы 1 ел үткәннән соң син аннан 2% ярым мискин факирларга садака бирергә тиеш, ул мәҗбүри дигән инде. Ягъни 40тан 1 өлеше. 500 меңне 40-ны ягъни итсәң, ул була примерно 12 мең. 12 мең сум ул мискин факирларга бирергә тиеш. Аннары хаҗ, диде Мөхәммәд пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәллям, ислам диненең бер нигезе. Ягъни Аллаһ Тәгаләнең ишесе алейһиссәлам анаткан билгеле бер ялаларны үтәү өчен Шаввал, Зулкада айларында, Зулхиҗҗаның 1-нче көнендә Харам мәчетенә бару. Ягъни Зулхиҗҗа ае җиткәч, Курбан алдыннан инде ул вакытта кемнең мөмкинчелеге бар? Бу инде матди яктан һәм физик яктан. Матди яктан ул вакытта акча булса, бүгенге көндә ул 2,420 мең тора. Аны төрле нәрсәләр бар, аны 500 мең дә бар, 1 миллион да бар. 2,420 мең примерно тора. Кемнең шул хәлдә акчасы бар, кем сау сәламәт икән, юллар тыныч икән, анда бара ала икән, ул вакытта шушы кешегә хаҗга бару мәҗбүри. Әгәр дә бармаса, ул гынахлы булып санала. Аны өстендә була бу гынах. Ул моны үтәргә тиеш.
Андары Мухаммед пәйгамбер саллаллаху алейхи әйтте, хаҗ буенча. Кабул булган хаҗ өчен җәннәттән башка әҗир булмаячак ди. Ягъни хаҗ өчен Аллаһ Тәгалә әбишәт итә җәннәтне диде. Шулай бер хадистә килә, Мухаммед пәйгамбер саллаллаху алейхи әйтте, кеше хаҗдан кайта ди, сабый бала кебек ди. Гөнаһсыз дип әйтә Мухаммед пәйгамбер саллаллаху алейхи әйтте. Чөнки хаҗ дигәндә ул син аны Аллаһ Тәгалә кушканын үтисен. Элекке заманда безнең әби бабайлар хаҗга барганнар шулай ук. Кайберләре хәтта саубалашып та киткәннәр. Чөнки элек самолет булмаган, элек транспорт булмаган, элек атлар белән йөргәннәр, элек дияләр белән йөргәннәр, элек җәяү йөргәннәр. Кайберләре 1 ел эчендә әйләнеп кайтканнар хаҗны. Кайберләре ярты ел эчендә. Бер галим турында, Марҗани турында кадәр язылган булган, ул ярты ел эчендә хаҗ кылып кайта икән. Ягъни ярты ел күпмедер бара, күпмедер кайта, бөтенсе бергә ярты елга җыела. Ул вакытта уже пароходлар була, ул вакытта уже паровозлар була, ул заманында инде. Бүгенге көндә бөтен мөмкинчелеге бар хаҗ кылырга. Самолетка утырасың 5-6 сәгать, син уже анда Мәккәдә. Уже Мәккә, уже син анда уже хаҗ кыла аласың ул вакытында. Бүгенге көндә инде. Менә хаҗ кылу буенча инде тоже бер мисал китерәсе килә. Бер шәһәрдә Татарстанда бер бабай яшәгән, аны исеме Әнәс абый. Бүгенге көндә инде ул вафат, үлгән. Әнәс абый, ул мияны беләм, ул миңа үзе сөйләгән иде. Бер гыйлемле хәзрәт аңар әйткән: "Әнәс абый, әйдә хаҗга бар инде" дип инде. Әнәс абый әйткән: "Эй улым, ничек мин хаҗга барам, минем бит инде акча юк." Хәзрәт әйткән аңар: "Моңар ди акча мөһим түгел. Монда иң беренче ди ният кылырга кирәк" ди. Ишеннән дә Әнәс абый ният кылды хаҗга барырга. Бар ният дигән төшенчә, бар хыял дигән төшенчә. Хыял белән ният аермасы зур. Хыял ул син бернәрсә эшләмисең, хыялланып кына ятасың хаҗга барам дип. Ә ният ул син адымнар ясыйсың хаҗга таба. Беренче инде ул загран паспорт ясау. Син аны бер адымны ясадым дигән сүз. Икенчесе акчаны җыю. Әнәс абый нәкъ шулай эшләгән, паспортны ясаган, акча җыя башлаган. Бу искә төшергән моның Татнефтьский ниндидер акциялар булган икән, 10 меңгә саткан, эшне 30 мең булган моның. Ул вакытта 80 мең, 90 мең хаҗның бәясе булган. Моның балалары белгәч, хаҗга бара дигәч, балалары да моңар булышкан, итәк ул хаҗга барып кайткан. Менә ният, Аллаһ Тәгалә ниятка карата ярдәмен бирә икән. Шушы Әнәс абый кайтты хаҗдан, дәртләнеп, тагын 2нче елга барам диде. Но 2нче елга бара алмады. 2 елдан соң барып кайтты. 2 елдан соң барып кайткач, 2нче хаҗны кылды бу. Тагын ничәдер елдан соң 3нче хаҗ кылды бу. Шулаймы 3-4 мең хаҗ кылып кайтты бу бабай, әлхәмдүлилләh. Бүген көндә ул инде вафат, Аллаһ Тәгалә аның урынын җмахта кылсын. Хаҗга бару дигән сүз син үзеңне малын, үзеңне һәм үзеңнең сәламәтлек булса, сарыф итәсен Аллаһ юлында. Аллаһ юлына сарыф иткәч, Аллаһ Тәгалә үзе аны өчен аерым түләячәк. Кыямәт көндә иншалла, үзенең әҗерен бирәчәк иншалла. Шулай ук ислам нигезләреннән берсе булып тора ураза. Ураза турында инде без инде Рамазан айында күп сөйләдек, аның турында сөйләмәсәм дә була. Иманда әйтелгән гыйбадәтләрнең максаты. Исламда төрле гыйбадәтләрнең максаты тышкы гамәлләр генә түгел. Мәсәлән, кешене бозыклыктан тыймаучы намаз файда бирмәячәк дигән. Ягъни кеше намаз укый, әмма гөнаһлар кыла, ул аңа файда бирми. Но бары ул аны намазын укырга тиеш. Ураза тотучы ялганласа, уразасының файда булмаячак дип килә. Дан казанырга теләп бирелгән закат, кылынган хаҗ кабул булмаячак. Ягъни кеше өчен кешеләр моны мактасын өчен дип, берәй нинди авторитет алыр өчен хаҗга бара икән, хаҗи исемен алыр өчен хаҗ кабул булмаячак, моны кылырга тиеш Аллаһ ризалыгы өчен генә. Әмма әлеге гыйбадәтләр файда китермәсә дә, алардан баш тартырга кирәк дигән сүз түгел. Монда гыйбадәтнең максаты булган эшкерсезлеккә этәрү генә күз алдына тотыла дигән. Ягъни ихласлы булу дигән сүз Аллаһ ризалыгы өчен. Хадистан аңлашылганча, ислам ышану белән гамәл кылуның кушылмасы ул.
Шуңа күрә иманнан башка гына гамәлләр файдасыз була. Гамәлсез иман да була да алмый дигән инде. Ягъни иман да булырга тиеш, һәм гамәл дә булырга тиеш. Синең иманың бар икән, гамәлдә күрсәтергә тиеш. Намазда, уразада, хаҗда һәм башкаларда инде. Субханакалла бихамдик, ашһаду ан ла